Күрдегез укучылар? Йөрәк яралары. Апа, неге біз үйренген бүтін жырлар да урман турында? Олай юк түгел бит инде, Катя. Шулай апа, шулай. Менә узган дәрестә өйрәндек. Ничек әле? Керим әле урманнарга, кайыннар арасына. Аңа кадәр кара урманнар. Кар тимәннәр кисте мәләли. Анысы миңа ошаган иде. Менә бу җиде. Җидем җиләк, җиләктән кайтып киләм. Җир җиләге ничек тәмле. Менә бит Борис та бу җырны отып калган. Ә сез теге шүрәлеләр җырын хәтерлисезме? Урман эшләрендә урман керсәм чыгалмам инде. Агачларда төрле кошлар сайрар түз алмам инде. Двойной урман. Апа, сіз бір шылмағыз. Бу жырлар барысы да бик матур. Әйе, мин урманны бик яратам. Агачларны, өрәңге яфракларын. Хәтта үләннәрне, чәчәктән чәчәккә күчә торган күбәләкләрне. Я, укучылар, мин аңладым сезне. Әйдәгез башка төрле җыр өйрәнәбез, ярыймы? Ярый. Яшнәп-яшеннәр көйдерсә, яңгырда калып чыгалан. Кабатлыйбыз. Яшнәп-яшеннәр көйдерсә, яңгырда калып чыгалан. Алга таба. Урасал тауда кара урман, керсәм чыгалмам сыман. Апа!